райондашларыбыз, хәтерләсәгез, Олы Норса авылында узган Нәүрүз плюс язылучылар көнендә үзләреннән оештыруда ярдәм күрсәткәннәр өчен Закизяновлар гаиләсенә безнең редакция исеменнән рәхмәт белдерәсе килде. Алар белгәнебезчә Олы Норса авылында үз эшләрен булдырып, 6 кешегә эш урыннары булдырып, үзләренең эшчәнлекләрен алып баралар. Инде сезгә, хөрмәтле Раушан Ракипович, бик зур рәхмәт әйтәсе килә үзебезнең редакция хезмәткәрләре исеменнән безгә ярдәмегез өчен. Алга таба тагын җитештергән продукцияларыгыз мул булсын. Бергә сезнең белән аралашып, тигез итеп яшәргә ярсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Раушан абый, менә әйтеп китегез әле, сез бу юнәлешкә, сетка җитештерүгә ничек кирип киткәнегез? Без бу сетка эше буенча алдан да уйлап йөрдек инде, но без бер мәлгә эшсез калдык. И шушы сеткалар сату буенча эш оештырыйк менә дигән фикерне мен хатırımda бергә уйладык та, заказ биреп, шушы сарыкны Биден Чиләбе шәһәреннән 30 апрельдә кайттык без. Менә 1 майда безнең как раз юбилей 15 ел. Шушы башлап җибәргәнгә Аллаһка шөкер. Беренче үзебезнең гаражга урнаштырып, шунда башлаган бу эшне бер сарык белән, Аллаһка шөкер, бу көндә хайран сарыкларыбыз бар. 3 сетка, 3 склад. Салып куйдык инде дизайнсын. Алдык, сатып үзебезнең исемдәге хәзер и хайран кешегә эш урыннары булдырып, шулай матрона шәгатабыз. Менә соңгы көннәрдә вакытта проблема безнең хәзерне эш урыннары создавать иттек, менә эшләргә кеше юк. Сезнең кадрлар дефицит, менә кадрлар кытлыгы кичерә. Нинди белгечләр кирәк сезгә, Раушан абый? Бәлкем райондашлар арасында да именно менә сезнең юнәлешкә туры килүче белгечләребез дә бардыр. Бу көндә безгә кирәк водитель, машинада йөрергә, газель машинасында. И менә станокларда эшләргә кешеләр кирәк инде, операторлар кирәк станокларда эшләргә. И менә бүген көндә безгә тоже кирәк бухгалтер, и менә интернет өлкәсендә сатучы белгеч дип әйтик. Раушан абый, менә яңадан әйтеп китегез әле, безнең райондашларыбызга сезне инде күпләр беләләр. Сез ничә төрле продукция җитештерәсез? Безнең соңгы вакытта хәзер җитештерелгән продукция күп. Гел безне чыбыктан итәбез инде, тимерчелектән. Шибез сетка рабицы оцинкованный. Аннан соң полиэтилен белән капланган төрле төстәге сетка шибез. Башта чыбыкны үзебез полиэтилен белән каплыйбыз. Нинди төстә кирәк, шуны төскә шул чыбыктан сет күрәбез. И бар безнең ябыштырып шиелә торган сеткабыз. Ул сварная сетка рулоны атала инде. Аны төрле размерларда шибез, төрле ящиклар белән шибез, тагын каладочный сетка. Шушы төрләрдә шибез. Раушан абый, сезгә алга таба да уңышлар теләп калабыз. Производствосын арттырырга, яңа төрле продукциялар булдырырга, булардан да тыш уңышлар сезгә.